Безнең инде иң главный инде шул максат инде татар телен бу зур шәһәрдә сакларга, татар борын гадәтләрен сакларга инде, җырларын, биюләрен инде менә фольклор бөтенесен, татар телен менә ничек монда бетерми сакларга, анда менә шуның турында инде без гел шуның белән, значит, уйлап торабыз инде шуны үзара сездән киңәш алып инде дә, вот, бик зур сезгә рәхмәт, менә монда зур кешеләр килгән инде, менә безнең ике кеше бүген 90-тан артык кешеләр, яшьләре узган кешеләр дә, вот, это тоже шундый монда, это шундый уважаемый аксакалы килгәч, безгә ул какой-то иштән хиш бирә, рух бирә, какой-то безгә дәрт бирә инде дә. И аннан соң инде менә безне бик күп яшьләр поддерживает. Шуларга карап инде без шул эшне инде ташламыйбыз, 22 ел монда Мәскәүдә дәвам итәбез. Да, вот шундый безнең, значит, тырыш. Монда булды менә, значит, встреча конгресс белән дә. Все шул менә перепись населения турында. Менә ничек аны итәргә менә, особенно Мәскәүдә. Менә без хәзер 2000 елга гел шундый очрашлар үткәрербез дә. Гел очрашлар үткәрербез. Менә безнең һәрбер яшькә без яшьләргә безнең штаб кешеләренә инде менә безнең активный бер 2000 ярым бар иде, безнең 150 активист да. Нашларга инде без барсына да әйтәбез, ничек ул сөйләшүләр бара, ничек ул эш бара. Менә ничек күршеләр, нинди возражениялар, нинди дебаты, менә нинди не килеп чыга инде монда да, значит, күп совместные браки, күп кеше татар телен белми да. Менә ничек ул перепись населения эшләргә инде, ул бездән тора инде, и шуңар инде менә мин сездән сорарым, монда килеп инде менә автономияларын чакырып, яшьләрнең оешмаларын чакырып инде шулар белән без сөйләшеп аны итсәк инде, бу бик зур безгә поддержка, ярдәм какой ни булыр инде, анысы беренчесе. Икенчесе инде менә без җыябыз столетиегә мероприятиелар. Инде какой-то менә безнең мероприятие шундый менә резонансный, күп кеше белә торган, күп кешегә тәэсир итә торган шундыйрак мероприятие кирәк инде. Шуны да инде менә шул 100 еллыкка сездән киңәшләр булса, яхшы булыр инде дә. Искиткеч зур эш алып барыла, күп кырлы. Менә татар теленә килгәндә кемнеңдер позициясын аңлап бетерә алмыйм мин. Татар теле белән дәүләт структураларына шөгыльләнә дигән. Хәзер кайтыйк әле 80нчы елларның ахырына, 90нчы елларның башына Татарстандагы вакыйгаларны, хезмәтне, мин аның ичендә кайнаган кеше, барлык эшләрдә дә катнашып, җәмәгатьчелекнең, общественностьның ничек барганын һәм нинди кешеләр эшләгәнен яхшы аңлыйм. Әгәр дә шул вакытта җәмәгатьчелек актив булып, безнең галимнәребез, татар шәхесләребез, предпринимательләр актив булмаса, халкын кыз ирләр, яшьләр, өлкән яшьтәгеләр татар теле шушы чорда күтәрелә алмыйдыр. Татар гимназияләре ачыла алмыйдыр. Мин аны мәктәп гимназия директор буларак беләм. Татар гимназиялары ничек ачылды Казанда? Фәкать татар җәмәгатьчелегенең активлыгы, басымы нәтиҗәсендә структураларда дәүләт җитәкчеләре ачарга мәҗбүр булу күп очракта. Шуңа күрә бу тезисны кабул итеп булмый. Татар теле өчен дәүләт шөгыльләнергә тиеш. Татар теле өчен һәр татар шәхесе шөгыльләнергә тиеш. Аны үстерүгә, саклауга. Аннан соң менә бу Уфада булуыбыз, мин видеороликларын күрдем, бик шатланып утырдым, бик матур. Әле Казанда булганда да бер абый белән очрашып сөйләшеп алдык. Анда булган кеше белән. Бу матур күренеш, менә шундый чыгышлар, башка өлкәләргә дә чыгулар булыр инде ул алга таба. Булсын, үссен, киңәйсен, ул тулыландыра гомумән безнең хәрәкәтне. Перепись мәсьәләсендә билгеле монда эш күп, һәр кешегә җитәрлек. Һәрберебез уйлап, һәр бер кеше үзе эшләргә тиеш. Туганнары, дуслары, танышлары, белешүләр белән катнашуында һәм татар булып язылуында, Мәскәүдә генә түгел, гомумән Россия күләмендә. 2020 елда зур вакыйгалар, тарихи вакыйгалар, 100 еллыгы Татарстанның эшенә һәм башка вакыйгалар билгеле инде. Татарлар штабы тагын да эшен киңрәк җәлдереп, нәтиҗәле эшләр, менә шундый очрашулар булып торыр, безне рухландырып, тагын да якынлаштырып торыр дип ышанабыз. Сезгә Рөстәм әфәнде сәламәтлек,
Şu işini devam etkizini tağında lıklap alıp barışız deyip şanabız. Biz yerden ederiz. Taң min har vaqt bu so'zlarni aytayım endi. Menga ul bek so'zlar shi. Bilasizmi? Ul endi biringi bizning tege государственный деятель. Kishi bo'lgandir endi bunda. Alар eshitgandir endi. Stolypin degan bo'lgan shunday bizning государственный деятель. O pремьер-министр bo'lgan. Bir ul chiqishida ul qiziqna so'zlar aytdi. Aytgan. Народ, который потерял свое самосознание, является, мен тегелі емшак сөз айттым, но қазір міне аның сөзін айтайын енді, является навозом для произрастания других народов. Білесіз ма? Но шексіз топ-тұрыс ол сөздер айтты. Мен бүгінкінде ойлап тұрам, біздің татар халқы еще не достиг пика, стоп становиться навозом. Вот давай біз өзіміздің халықны көтерейік, иттік, и біздің халық мәңгілік тұрсын. Потому что біздің халыққа более 1000 лет. Только представьте себе, біздің халыққа более 1000 лет. Нам не 500 лет, а более 1000 лет. Полторы даже. Да, білесіз ма? И біз аны қазір юғалтырға не имеем права. Просто не имеем права аныға юғалтырға. Мы не должны быть, чтобы біз теге кабір қазырға біздің халыққа ол дұрыс түгілу. И тогда наши, если біз аны кабір қазып, анда отырсақ біздің халықны, біздің культурабызны, наши потомки никогда нас не поймут. Никогда нас не поймут и всегда будут нас вот шейші отырғанар, аша отырғанар халықны гнобили. Вот шундай сөздер айтырлар. Поэтому Ринат, bu barımızda şu fikirde. Әйе. Lakin конкретно senin конкретно айтам. Білесізме, мен дұрыс. Ол проблема ол жеңіл түгел. Дұрыс айткенде. Но бүгінкінде, біз могли бы что сделать? Особенно штаб. Вот здесь. Штабка большая надежда. Бізге керек локально, кішкене каждый округта, кішкене асырға бақшалар, татар бақшалары для наших детей, подрастающего поколения. Мы должны создать новый формат людей. Олар неше үш тіл білерге не болырға тиісті. Татар тілі, орыс тілі, английский тілі не болса, вот шундай біз ясалсақ, біз көтер алмайбыз. Именно бізге керек бақшалар. iki bakça var idi, alarını da yaptılar. Білесіз, ол бақша, мен айттым етінде, бақша должен быть престижный бақша. Ол бақшаға что орыста барсын, не престижный. Если он так, не престижный, и престижный болса, онда барылар ие. Финанс керек дейді онда, финанс. Білесіз ма? Вот это отмазка. Финансы керек, это керек, то керек. Керек, көңіліңде татар ушақ яғынсын. Вот нәрсе керек. В первую очередь. Сол уақытта барамыз. Татар болмай. Бірінші орында ақша керек. Ашар үшін ақша керек. Міне қазір ашебіз, шешебіз. Ну, конкретно что не дикерагаш. Урощайте. Первое, это надо иметь информацию доступную. Поэтому надо каналу ТНВ, как это получится, не получится, многократно поднимался вопрос, чтобы канал ТНВ был тоже на правах федерального канала, чтобы он не через какие-то спутники или там отдельные кабельные сети, а чтобы он шел напрямую под каким-то номером. Потому что речь должна звучать постоянно. Пусть не письменность, пусть не книга, должна быть речь. Вторая особенность татарского языка. Ну, я говорю плохо или хорошо, все-таки по-татарски говорю, дочка моя также говорит. Я вырос в Москве, она выросла тоже в Москве. До 3 лет со мной не разговаривали по-русски, и с дочерью с моей. Мы живем в Москве, вот такую политику. Да, теперь носителями языка являются дедушки и бабушки, уже на родителей полагаться нельзя. Поэтому вот ваша первая очередная обязанность с детей воспитывать языку именно в семье. Никакой детский сад, никакая школа, этот вопрос не поможет. Это с молоком матери и под колыбельной только, чтобы сказки звучали. Ну, значит, дедушки пусть. Бабушки и дедушки не знают так. Перескочим через поколение, ничего страшного. Евреи восстановили язык, и мы должны. Потом это наш статус повысит, потому что, конечно, к сожалению, и Султан Галеев это хотел сделать.
Потому что если бы Советский Союз тогда позиционировался как тюрко-славянское государство, это был бы большой шаг вперед, тогда Восток был бы весь наш, нас бы понимали. Потому что второе направление, плохо это или хорошо, сейчас эти все народы разобщены, мы должны все-таки в хорошем смысле ориентироваться на пантюркизм, то есть входить в контакты. Конечно, они на разной социальной степени развития находятся. Есть, так сказать, продвинутые народы, скажем, как турки, как татары, есть, так сказать, более диковатые, которые гастарбайтеры, чем они также перенимают у русских своих старших братьев те же навыки, тоже хамство и наглость. Раньше они были вежливы, теперь они такие же стали. Вот этого не должно быть. И вот татарская диаспора могла бы взять шефство над всеми этими гастарбайтерами, их много, их больше, чем татар вместе взятых. Татары говорят, как, не сегодня нарго зайду. Да. Ну, мой мальчикам школы хотите, да, значит, поэтому это тоже является одним из основополагающих. Ну, конечно, сейчас уже никто на это не пойдет, это уже, так сказать, много всякого тут. Значит, что еще хотел сказать? Есть информация, есть еще образование. До сих пор в российских учебниках федеральных отсутствуют исторические моменты, связанные вот с развитием других народов. Потому что Россия это все-таки большое количество народов. И татары были в большинстве до определенного момента на этой территории. Государство образующее, именно первые татары создали Россию, они русские. Они их объединили, они их защитили, закрыли западную границу. И государственное устройство, которое мы притащили из Китая, все это чиновничество, государственный аппарат, они это сюда внесли. И более того, мне кажется, что это, конечно, не татаро-монгольское, а татаро-монгольское благо. У меня складывается версия, что не они пришли, а их пригласили. Потому что своих сил не хватало противостоять Западу. Если бы пришел сюда Запад, не было бы ни русских, ни мордвы, никого не было. Все бы говорили по-немецки. Как самые вот эти прусаки, которые генетически не являются немцами. Берлин, Лейпциг и Дрезден тоже были сорбы по-лапски, а не немцы. А теперь это ярые немцы. И нет большего врага в национальности, тот, который, ну не перебежчик, как перевертыш, который из своего языка, из своей религии перешел в другую. Это самый злостный враг становится. Поэтому такого быть не должно. Поэтому это должно включаться в учебники истории. А этот период у нас, середина 13-го и вот до, скажем, до 16 века, очень слабо освещен. Никому не нужны татары были, что же, они же только Вот, своё ну, значит, писали. надо ошибку как-то исправлять, но прежде всего должна звучать речь, и нужно снимать фильмы исторические. Пусть Татарстан снимает, может, у них там бюджета не хватает, об истории Золотой Орды, об истории татар, экранизация различных романов, есть прекрасные романы татарские. То есть наша культура должна перейти от балалаечно-гормонного искусства, должна перейти на высший пилотаж, потому что ну так со стороны все нас называют как тибетейки, чеплашки. Ну действительно, вот 2 прихлопа, 3 притопа, парямач, чак-чак, вот вся наша культура. А это не так. Поэтому, вот, а почему я говорю с информацией? Потому что беда татар, татары не евреи, потому что это народ распределенный. Потому что это был имперский народ, но сейчас сильно похудела численность. Поэтому ну, надо работать с периферией. Потому что Татарстан, Башкортостан, они останутся еще там, может быть, 100-1,5 лет просуществует. Там все-таки деревни сильно языковые. А вот эти регионы, они уже хотят с большими диаспорами, я бы сказал, диаспорами, общинами, с мощными, но они уже не являются носителями языка. Мои родственники живут в Финляндии. В Финляндии живут. Вот я систематически встречаемся. У нас менее 1000 татар. Менее 1000. Финляндия из Австралии, из Канады, из Соединенных Штатов Америки для изучения татарского языка. Ринат Efendi рахмет Столыпинның сөзін айтты. Milli үзан, рус тілінде ол национальное самосоздание тибар бізде. Мин нәрсә әйтмәкче булам. Моны әйтелде бит, дәүләт структуралар белән эш итеп булмый. Хәзер моны дәүләт структуралар бирмиләр җәмәгатькә эшләргә, үз теләкләрне тормышка ирештерергә. Аның өчен дәүләткә ышанырга ярамый. Һәр көн дияргә ярый, һәр көн мәгълүмати чараларда статьялар чыга. Дәүләт республикаларга каршы, телләргә каршы, башка нәрсәләргә каршы 2 ел ярым элек хәтта чыкты, бастырдылар бизнес онлайнда бер мәкаләне, как обустроить татар. Анда язылган, моны киләсе
халык саны алганда татарларны бүлеп бетерергә керәшеннәрне аерым Мына нагайлбакларны шулай эшләттеләр инде. Мишәрләрне аерым милләт иттерергә, мына шулай бетерергә. Хәтта анда технология язылган. Ничек кемне бетерергә, татарларны ничек бетерергә. Мына безнең дәүләт структуралар аңа каршы бер дә чыкмады дияргә ярый. Бу хәтерлисез теге безнең парламент ничек үзене күрсәтте, Татарстан парламенты берсе дә каршы чыкмады. Татар теленә теге, бөтен татар теленә генә түгел, бөтен телләрне укытуны бетерер өчен. Аның өчен әйтәм, дәүләт структураларга ышанырга ярамый. Аның өчен нәрсә эшләргә? Бар мустакил дисәк инде ярый мәгълүмати чаралар, ресурслар. Бизнес онлайн, анда Идель реалии, башкалар. Идель реалии анда бигрәк начар теге пычрак сүзләр атышалар бер-берсенә. Мына бар бизнес онлайн. Иң популяр интернет ресурс. Анда көненә 600 меңгә якын кеше керә. Карый, укый. Ул бигрәк зур теге, ничек әйтергә, информационное поле, мәгълүмати алан. Анда катнашырга кирәк. Мәсәлән, 2 көн элегрәк чыкты бу халык саны алу турында мәкалә. Ничек халык санын алырга, анда күп кешеләр татарларга каршы язалар. Шул аларның нияте татарлыкны бетерергә, татарларны урыслаштырырга. Карыйсың, анда топта иң күп алган теге плюслар дисәк инде поддержканы татарларга каршы. Бик күп дә түгел, 50-60 чамасы. Нишләп безнең халык аны төшерми иң астына, күтәрми безнең комментарийларны. Нәрсәдер язалар. Мин оештырдым безнекеләр группаны. Анда 25 кешегә якын. Мына бер-берсенә җибәрә фотографиялар әллә нинди, үз-үзен мактап торалар, тагын ниләрдер. Мин аларга специально төшердем анда ул статьяны. Кем катнашты? Ничә кеше? 5-6 кеше. Шулайдыр. Ул тагын да мөһимрәк, кирәгрәк. Ләкин мына нишләптер уен уйныйлар. Мына мин монда теге нәрсә эшләдем, карагыз мине. Мин моны эшләдем. Үз алдыннан мактанып утыралар. Нәрсәгә кирәк ул? Ярый, беркем дә каршы түгел. Мактансыннар, кем нәрсә эшли ала икәнлеген. Ләкин аның өчен бу төркем эшләнмәде. Ул эшләнде. Мына җавап бирергә, безгә һәҗүм итәләр, аңа җавап бирер өчен. Чөнки, ярый, бабайлар бәлки интернет белән кулланмыйлар, кайберләре кулланалар, ләкин яшьләр ни өчендер? Урта яшьтәге кешеләр анда көрәшергә тиеш. Җавап язарга. Шулай. Үзебезне нишләптер битараф карап, ничек безне бетерәләр, битараф карыйбыз. Ярар, мыскыл итегез. Без моны теге спортсменнар, без моны җырчылар. Ул дөрес түгел. Шуңа күрә, әллә кайдан көтеп тормаска кирәк ул нәрсәләрне. Ул булачак түгел. Булганын да ябалар гына. Революциядан алды 12-13 елларда булган хәл. Бер чиновникка мөрәҗәгать итәләр. Менә безнең мәдәнияткә, безнең укуга бер нинди ярдәм юк, акча бирмисез мәктәпләребезгә дип. Теге чиновник шундый җавап биргән, бу мин уйлап тапкан түгел, бу материалларда бар. Ул әйткән, сез бит татарлар аракы эчмисез. Сез менә әгәр аракы эчсәгез, шул килгән акча сезнең балаларны укытырга китәр иде. Шундый ахмак сүз белән
Менә шуңа күрә курслар, ниләр үзебез ачарга тиештер. Абсолютно Башка чарабыз калмады. Уважаемый Агат Газизович, выражаем вам искреннюю благодарность и признательность за поддержку культурно-просветительских и интеллектуально-образовательных проектов татарской молодежи города Москвы. Благодарим за высокий профессионализм и вклад в сохранение наследия татарского народа в Москве. Желаем вам творческих успехов и надеемся на дальнейшее плодотворное сотрудничество. Руководитель Московской татарского штаба города Москвы Ямалиев Рустам Фаизович. Ямалиев Рустам Фаизович. Интеллектуально-образовательных спортивных проектов татарской молодежи города Москвы. Благодарим за высокий профессионализм и вклад в сохранение наследия татарского народа в Москве. Желаем вам творческих успехов, надеемся на дальнейшее плодотворное сотрудничество. Руководитель Центра национального развития штаб татар города Москвы Ямалиев Рустам Фаизович. Штаб Москвы Ямалиев Рустам Фаизович. Tarixində birinci tапкыр ике татар ансамбль, җыр һәм бию ансамбльләр Мәскәүгә концерт куярга килделәр ноябрь аеның азагында. Шул матур кичәне әзерләргә, тапшырырга Рустам Фаизович бик зур безгә ярдәм итте. Һәм шуңа Удмуртия татарларының милли мәдәни мөхтәрияте Рустам Фаизовичка менә җибәрде рәхмәт хатын. Монда русча язылган, шуны сезгә тәкъдим итәм. Выражаем искреннюю благодарность за помощь в организации выступления народного ансамбля «Шатлык» в Москве. Спасибо за поддержку и теплый душевный прием. Вы делаете большую и важную работу по сохранению татарского языка и культуры. Надеемся, что наша дружба и сотрудничество будут расти и крепнуть. Желаем вам добра, процветания и успеха во всем. Бик зур рәхмәт, Рустам Фаизович. Бик мөһим һәм бик зур эшләүне бик зур рәхмәт Рустам Фаизовичка. Тагын да 20, 30, 50 ел буена эш барсын, уңышлы булсын, татар телебезне саклыйк, иҗатыбызны саклыйк. Рәхмәт.